Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Каршылык полосасы шәһәрдәшләр буз белән капланган юлларга һәм тротуарларга зарлана. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибы Марат Мөхәммәдиев үз постыннан китте. Аны алмашка кем билгеләнде? Тойгак юллар шәһәр халкы безнең редакцияга шундый шикаят белән мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, шәһәрдә тротуарлар һәм кичүләр бозлавыкка каршы чаралар белән эшкәртелмәгән. Юллар буз белән капланган, шуның аркасында йөрү куркыныч. Шуларның шикаятларын безнең төшерү төркеме тыңлады. Юлларда, җәвлеләр кичүләрендә, тротуарларда тойгакмы? Моны безнең төшерү төркеме шулда яшәүчеләрдән белергә булды. Фикерләр исә төрле. Дороги в городе скользкие, особенно на кольцах, особенно по крайней правой полосе. Когда сходишь с нее, тебя, да, у нас есть те, кто обгоняет, подрезает, тогда это становится вообще очень сильно опасно. Очень скользко, очень. Особенно где 9-я поликлиника, хоть пенсионера надо посыпать там. Я так не сказала бы, что это скользко. Нормально. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре Сөембикә проспектындагы тукталышларга тоз сибәләр. Аларның сүзләренә караганда, эш тәүлек буе алып барыла. Махсус техника Татарстан урамында Шамил Усманов һәм Тынычлык проспектларында булган. С утра начинаем ездить по всем проспектам, расчищаем, чтобы не скользко было, все остановки посыпаем солью, потом счищаем все. Юл хезмәткәрләре әйтүенчә, бу буз калмасын өчен кирәк. Моннан тыш һәр иртә махсус техника колоннасы чыга, юлларга реаген сибә. Элек тозны ком белән кушканнар, ләкин машина йөртүчеләр моның аркасында пычрак барлыкка киләчәгенә зарланган. Хәзер мондый катнашманы бөтен җирдә дә кулланмыйлар. Синоптиклар әйтүенчә, алдагы тәүлектә шулда булытлы һава, бераз кар, урыны белән буран көтелә. На 29 и 30 января также сохраняется облачная погода. Ожидается в течение этих суток снег, местами сильный, в отдельных районах метель. Ветер юго-западный 30 числа с переходом на северо-западный 8-13 метров в секунду, местами порывами 15-18 метров в секунду. Юлларда бозлавык кар көртләре сакланачак. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне игътибарлы булырга һәм дистанцияны сакларга чакыра. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Татарстан инвалид балаларны комплекслы тернәкләндерү буенча масштаблы пилот проектта катнашты. Проект 4 яшьтән 17 яшькә кадәрге балага беренче тапкыр инвалид бала категориясе бирелгән гаиләләргә ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Программаның төп коралы электрон сертификат. Акчаны сайланган оешмада реабилитацияләүнең төп курсын түләүгә генә түгел, баланың үзенә дә, аны озатып йөрүче затның яшәү һәм туклану чыгымнарына да тотарга мөмкин. Электронный сертификат формируется проактивно. Социальный фонд выдает его на основании данных, полученных от учреждения медико-социальной экспертизы, то есть подавать заявление не нужно. Специалисты учреждения медико-социальной экспертизы определяют нуждаемость реабилитации, также разъясняют механизм выбора реабилитационного центра, как регионального, так и федерального, также разъясняют порядок использования электронного сертификата. Социаль ярдәм чаралары Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча бүлегенең түләүләре һәм хезмәтләре турында тулы һәм дөрес мәгълүматны Россия социаль фонды сайтында һәм социаль челтәрләрдәге рәсми аккаунтларында табарга мөмкин. Шулай ук бердәм контакт үзәк операторына мөрәҗәгать итәргә була. Телефон номерын сез үз экраннарыгызда күрәсез. Кадрлар алмашыну. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибы Марат Мөхәммәдиев үз постыннан китте. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры йөкләмәсе буенча аның урынына вазифаларны башкаручы итеп Роман Джумабаев билгеләнде. Элекеге баш табибы исә республика клиник онкология диспансерын җитәкләде. Марат Мөхәммәдиев 10 ел Ринат Акчурин исемендәге ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсен җитәкләде. Элегрәк ул онколог, онкодиспансер мөдире, баш табиб булып эшләгән. 2011 елның гыйнварыннан ул эре күп профильле дәвалау учреждениесенә табиб-онколог сыйфатында килә. 2015 елда Марат Фанисович аны җитәкли башлый. Он умел организовать команду, умел оперировать. И самое главное, он умел работать с людьми. Вот что. Он один из первых организовал школу онкологических пациентов. Я тихонечко приходил на эту школу и учился у него, как он умеет говорить с людьми.
Это очень много значит. Самое сложное направление, самое, наверное, для пациентов страшное, непонятное, такое туманное, это онкология. Да? И здесь, конечно, хочется, чтобы Татарстан, как и во всех областях, был впереди планеты всей. Я точно знаю, что с его приходом появятся и новые технологии, и новые методики, и лучше выстроится логистика. Марат Мухаммадиев ошош медицина ярдәме хастаханасы коллективына Роман Жумабаевны тәкъдим итте. Яшь хезмәткәрнең сәламәтлек саклау системасында күп еллык эш тәҗрибәсе бар. Күп профильле медицина учреждениесендә 2014 елдан табиб-невролог булып хезмәт иткән. Шулай ук медицина бүлеге буенча баш табиб урынбасары, ошош медицина ярдәме хастаханасының ультратауыш диагностикасы бүлеге мөдире булып эшли. Фанисович поставил нам очень высокую планку, за что ему спасибо. И наша задача себя не подвести и его не подвести. Марат Фанисович, мы все хотим вам сказать спасибо. Я лично хочу сказать спасибо, потому что 7 лет назад вы меня заприметили, подтянули во все это дело, всему научили. И лично я буду ваше дело продлевать здесь. Я знакома с Романом Адамовичем Джумабаевым. Очень хороший врач, очень внимательный, чуткий, очень знает свое дело очень хорошо. Ко всем хорошо относится, желаю ему успехов. Чтобы СМП процветал, потому что уже старость не за горами. Чтобы хорошо людей лечили, чтобы добивались нужных результатов в плане того, чтобы были все медикаменты, оборудование. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханасының элеккеге баш табибы Марат Мухаммадиев һәм вазифаларны башкаручы Роман Жумабаев табиблык эшчәнлеге белән генә шөгыльләнмәгән. Узган ел алар Эльзирәнең ак халатлы кешеләр җырына клипта төшкәннәр. Аның идеясе чалы медицина хезмәткәрләрен күрсәтү, бу һөнәрнең абруен күтәрү. Марат Фанисовичка зур уңышлар телисем килә яңа эш урынында Казанда, инде Роман Адамбаевичка Марат Фанисовичның эшен дәвам итеп, зур уңышлар теләп, бердәм булып эшләргә язсын дип телисем кала. Клип энергетик мәдәният сараенда медицина хезмәткәрләре көнендә тәкъдим ителде һәм хәзер бик популяр. Җырчы Эльзирә сүзләренчә, бу көн саен кешеләрнең гомерләрен саклап кала торган ак халатлы геройларыбызны белергә тиеш. Лилия Гатина, Лейсен Габдрашитова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Гурманнар өчендә затлы диңгез ризыкларын яратучылар өчендә Камчатка балыгы һәм Молдыга ярминкә күргәзмәсе һәркемнең зауыгын канәгатьләндерәчәк. Грин сәүдә үзәгенә барыгыз һәм моңа үзегез инаначаксыз керү Автозавод проспекты ягыннан 1-нче кат. Омуль, палтус, тунец, майлы балык, Сулейман балыгы һәм башка бик күп затлы диңгез ризыклары. Буларның барысында Камчатка балыгы һәм Молдыга ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Аларны ерак көнчыгыштан самолет белән китерәләр, транспортировкада берни дә туңдырылмый. Шуңа күрә барлык тәм һәм файдалы үзлекләре дә саклана. Рыба нравится. Пенсионер, хочется нам немножко свои витаминчики поправить здоровье. В меру соленые, поэтому бутерброды очень даже приятные. Мы ради папы приходим, он у нас любитель рыбы, и полезно, и белок нужен. Взяли горячего копчения, холодного копчения. Все понемножку, все любим. Попробовала, очень вкусная, конечно. А кто ж ее не любит-то? Я на берегу Камы выросла, и у нас все время с детства была рыба. Сейчас уже под 70, все равно люблю рыбу. Камчатка балыгы табигый яшәү тирлегендә тотылган экологик чиста һәм үтә күренмәле сулыкларда. Анда кеше организмы өчен, сәламәтлек һәм матурлык өчен кирәкле витаминнар һәм микроэлементлар күп. Рыба дикая, не выращенная. Рыба доставляется прямиком с Камчатки, что позволяет сохранить все полезные свойства. А самое главное, все коптится на натуральных опилках. На ольхе, на вишне и на яблоне. Камчатка балыгы һәм Молдыга ярминкә күргәзмәсендә ассортиментта Сулейман балыгының кызыл улдыгы да бар. Ул эре бөртекле шома белән тозлы, омега-3 май кислоталарына бай. Грин сәүдә үзәгенә 31 гыйнварга кадәр рәхим итегез. Керү Автозавод проспекты ягыннан 1-нче кат. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Челны, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 26 по 31 января. ТЦ Грин, остановка Глобус.